Hayırlı tevlik vakıtı yaratkan dostlar. TMTV kanalında Yaşlık Tavışı tapşırığı başlanıp gide. Min Güzel Salavatova sizning bilan matur kliplar qarab, rahatlanib yol iterga hazır. Başlaymiz. Bu atnada bizning hit parad 8-chi bosqichdan boshlanib ketdi. Anda shap duet turnashdi. Haligi kishilar turli yerda rahatlanib jirlay ola. Sizda qarab o'tingiz ali. 8-chi bosqichda Ramil ham Ramila Xayriddinovlar. Baxıtıma gözlər tiyməsin. Yıllar işitirlər Aylıq tümdə Min yaradan sinə bilməsin. Min bəxtli əydirlərə qurqan Bəxtımə gözlər yazmış jilləri də yüreklərini sağnu sağış bilən dilməsin. Sen minə kəminəm bəxtimsin, bəxtimə gözlər tiyməsin. Jillər işitirlər Aylıq tümdə Min yaradan sinə bilməsin. Min bəxtli əydirlərə qurqan Bəxtımə gözlər tiyməsin. Işıtırlar Aylıq tümdə Min yaradan sinə bilməsin. Min bəxtli əydirlərə qurqan Bəxtımə gözlər tiyməsin. Yıllar işitirlər Aylıq tümdə Min yaradan sinə bilməsin. Min bəxtli əydirlərə qurqan Bəxtımə gözlər tiyməsin. Min bəxtli əydirlərə qurqan Bəxtımə gözlər tiyməsin. Bəxtımə gözlər tiyməsin. Jay aylarınız için көңілдән rahat һәм күңелле үтә дип бер дә шикләнмим. Ләкин җәйнең бик тиз үтеп китә торган гадәте бар. Шуңа күрә ял итеп калырга да онытмагыз. 7-нче урында Эдуарда Магдеева.
6-нчы баскычтан атлаган мәлдә Илнур исемле җырчы егетне очраттым. Озак кына клибына карап торгач, сезгә дә күрсәтергә булдым. Каршы алыгыз, 6-нчы урында гел кызык клиплар төшерергә яратучы Илнур Юламанов. Шынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлардан кайда кышлаганның, күрсәтте мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Яланмыйм да ачу йөрүтмим, көчле булып калдым хәзер мин. Җырым белән кайнар хисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә, мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Үзеңне әз генә булса да ничек бәхетле итим икән дип сорасалар, җавабым гади. Иртә белән тырышка TMTV каналын кабызып куясыз да, җырлар тыңлап, клиплар карый-карый, барлык эшләрегезне эшлисез. Кәефләр дә күтәрелә, өйдә дә чисталык барлыкка килә. Ә 5-нче баскычта Илдар Идиятуллин. Бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне.
булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Дуслар, ТМТV каналы белән тәүлек буе бергә буласыгыз килсә, безнең сәхифәләребезгә рәхим итегез. Экранда чыккан QR-кодка телефон камерасын юнәлтсәгез, безнең булган барлык социаль челтәрләргә эләгәчәксез. ВКонтакте, YouTube, Рутуб, Telegram сезне көтеп тора. 4нче баскычта безне Лилия көтә. Каршы алыгыз, Лилия Мазитова. Соңгы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк.
Birinchi ishlikka da kelib jetdik. 3-bosqich bu atnada Radik ismli yigitga keta. Boqir medallarini topshirib, shin ko'ngildan 3-bosqich bilan qutlaymiz. Qarshi oling'iz Radik G'aliyev. Düşürmekçi көңілләрне яшигел алыға қарап дұшманыға түгел дұсқада Умы қойшақта ярар Яшигәлі дүнияларның қадір-кәйләрін біліп Дүния әмін күріп яшик бірге йылмайып күліп Düşürmekçi көңілләрне яшигел алыға қарап дұшманыға түгел дұсқада Болмай қайшақта ярап Düşürmekçi көңілләрне яшигел алыға қарап дұшманыға түгел дұсқада Болмай қайшақта ярап Сіз булмик һәм сезләргә сәлам бирик дусларга Хәерле юл теләп калыйк күзен киткән кошларга Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска булмый кайчакта ярап Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманыга түгел дуска булмый кайчакта ярап Яшигәлі дүния матур, дуслык қадірін біліп Дос туғанға саулық тілеп, бірге йылмайып күліп Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыға қарап Дошманыға түгел дұсқа булмый кайчакта ярап Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыға қарап Дошманыға түгел дұсқа булмый кайчакта ярап Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыға қарап Дошманыға түгел дұсқа булмый кайчакта ярап Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыға қарап Дошманыға түгел дұсқа булмый кайчакта ярап Дошманыға түгел дұсқа булмый кайчакта ярап Яшьлек тавышының bir җирен яратып бетермим. Ул да булса тапшыруның азагына якынлашуы. Ләкин тәртип буенча шулай кирәк икән, бер нишләп тә булмый шул. Моңсуланып тормыйк, ә икенче урынны каршы алыйк. Сезнең алдыгызда Эльвир Габдуллин. Ошып, базарға бір көз жетші бет, әлі ялтып қайтабыз іш біткештен алды. Ненде yol yurtu indi ol. Oğla işlik yakını. Яра, жаларыса балыққа кеттім. Çaklарыда unutабыз хисләрне Икебез ике пошмакта уздырабыз кичләрне Шундый матур айлы кичләр бергә йолдыз санарлык Юкка узмасын гомерләр Юләрдә Şunday madur, aylı kişler, birge yıldız
içəbiz arada uyu duman tatlı balda başı gibi kaynar şey salkın sıman şunday motor aylı kişiler birge yıldız sanarlık yıktazmasın ömürler siyulerde yanarlık şunday motor aylı kişiler birge yıldız sanarlık yıktazmasın ömürler siyulerde yanarlık. Süyü kadrin bilip yaşayık Uzmasın yalğız kişiler Bulsun barı aralarda Süyülü oynar tisiler Şunday motor aylı kişiler Birge yıldız sanarlık Yokta uzmasın ömürler Süyülerde yanarlık Şunday motor aylı kişiler Birge yıldız sanarlık Yokta uzmasın ömürler Süyülerde yanarlık Yokta uzmasın ömürler Süyülerde yanarlık. Хәзер караган клипларга тагын бер кат күз төшереп алыйк. Җилләр ишетерләр айлы төндә Мин яратам сине димәсин Yüragim tilirdi Nişlettin ikensin Yoklağım gülüm Anlatmada, sıvıtmada İki yürek arasın Janlarдағы sağışlarını Бәхет нурлы капыласын Ләкин яралама гына Яндырма йөрәгемне Белерсең әле аңларсың Минем дә кирәгемне Хәлләрем минем яхшы Хыяллар минем якты Хыял минем йөрәгемне Хисләрем тулып акты Düşürмекші күңелләрне Яшигел алыға карап Дошманга түгел дусқа да Булмый кайчакта ярап Шундай мотор айлы кичләр Бірге йолдыз санарлык Юкка узмасын гомерләр Сөюләрдә янарлык Җиңүчене игълан итәр вакыт килеп җитте. Әйдәгез, бергәләп каршы алыйк, шатланыйк, көлик һәм алкышлар бүләк итик. Яшьлек тавышы тапшыруының бу атна җиңүчесе Валерий Назаров.
Шулай булса, кирилеп тә атыр яным юк. Балачакны үлеп сагынсам да, кире кайтыр гына әмәли юк. Балачакны үлеп сагынсам да, кире кайтыр гына әмәли юк. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Тормыш юлын байкап кына киләм, мин бу җирдә бары узармын. Күңелкәем ярасыннан беләм, матур сүздән кара уямам. Күңелкәем ярасыннан беләм, матур сүздән кара уямам. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Үскән генә җиркәемнең кадерләрен генә мин беләм. Сагыш туманында адашканда, балачагым сиңа мин киләм. Сагыш туманында адашканда, балачагым сиңа мин киләм. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда китмей торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Бу атнага яшьлек тавышы тапшыруы азагына якынлашты. Мин Гүзәл Салаватова сезнең белән саубуллашып торам. Киләсе атнада күрешербез. Яме?